نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن خير الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галимнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез, улуглауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә, аның сахабаларына салават шәрифләрен насип итсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "Эй иман китергән бәндәләр, хакыйкый тәкъвалык белән Аллаһтан куркыгыз, тәкъвалы булыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "Эй кешеләр, сезләрне яраткан, халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз. Шул Аллаһның ачуыннан һәм шулай ук туганлык җепләрен өзүдән куркыгыз, сакланыгыз. Дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, иң элек үземне һәм аннан соң сезне тәкъвалыкка чакырамын. Аллаһ Раббыбыз күп аятларда безгә тәкъвалы булырга әмр итә. Ахиреткә барганда, ахиреткә әзерләнгәндә иң яхшы әзерлек, иң яхшы багаж ул безнең тәкъвалыгыбыз булыр. Ул безнең изге гамәлләребез булыр. Ул безнең ныклы иманыбыз булыр. Аллаһ Раббыбыз әйтте: "Ва тазавваду фа инна хайраз-зади ат-тaqwa." Һәм әзерләнегез, дөрестлектә иң яхшы әзерлек, иң хәерле әзерлек ул тәкъвалыктыр дип әйтә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, галимнәребез әйтә иделәр: Абу Бәкр әс-Сиддиқ бу өммәтнең иң алдынгы кешесе. Нишләп ул иң алдынгы кеше булды? Нәрсәсе белән ул күтәрелде дигәч, галимнәр әйттеләр: Абу Бәкр безне дип әйтә, һәммә безне дә күп намазлары белән дә, күп уразалары белән дә уздырмады дип әйтә. Әмма ләкин йөрәгендә ныгып калган Аллаһ Тәгаләгә яратуы белән, тәкъвалыгы белән һәм ныклы иманы белән уздырды дип әйтәләр галимнәр. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, тәкъвалы булыйк, изге гамәлләребезне арттырыйк. Һәм шуның белән бер рәттән әйтеп үтәргә кирәк, мөхтәрәм җәмәгать, бүгенге көндә көннәр, инде вакытлар ахыр заманга таба якынлашканда гөнаһлар кылу арта. Бузыклык тарала. Һәм шуңа күрә бүгенге хутбәдә дә гөнаһлардан саклану хакында сезгә сөйлисем килә. Һәм Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә: "Афаман зуйина лаху амалуху фарааху хасана, фа инналлаха юдиллу ман яшаъу ва яхди ман яшаъ, фала тадхаб нафсука алейхим хасарат, инналлаха алимун бима яснаун." Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аның үзенең бузыклыклары үзенә яхшы булып күренгән кешегә карый,
ул яхшыракмы дип әйтә. Әмма ләкин изгелек кылучымы яхшыракмы дип әйтә. Шулмы туры юлдамы дип әйтә. Һәм шуңа күрә дөреслектә Аллаһ кемне тели, шуны адаштыра, һәм кемне тели, шуны туры юлга чыгара. Һәм шуңа күрә әй син, әй Мөхәммәд, алар өчен кайгырып утырма. Аллаһ аларның нәрсә эшләгәннәрен белеп тора ди. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә бу аятта әйтә, аларның бузыклыклары үзләренә яхшы булып күренделәр ди. Яраттылар гөнаһларын дип әйтә. Һәм шуңа күрә шайтанның бөтен булган вазифасы ул шушы гөнаһларны яраттыру, якын күрдерү. Һәм шуңа күрә шуның белән бер рәттән, әгәр дә ул шушы гөнаһларны ярата башласа, ул изгелекләрдә дә нәрсә эшли башлый? Изгелекләрдә ялкаулана башлый һәм бөтенләй бетерә, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә галимнәр әйттеләр, гөнаһлар, бузыклык ул ди күферлекне җәлеп итүче әйбер дип әйттеләр. Гаиләдә тынычлыкны бетерүче, эшеңдә бәрәкәтне бетерүче, ризыгыңны киметүче эшләр гөнаһлар дип әйттеләр галимнәр. Һәм шуңа күрә гөнаһ эшләү һәрбер кешенең тормышына, һәрбер кешенең эшенә тәэсир итә, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм кайсы бер вакытта без үзебез дә шаккатабыз. Каян соң килеп чыкканмын дип, каян килеп чыгасыңмы дип проблемалар, каян соң килеп чыгамын дип авырлыклар. Бит галимнәр әйтә иделәр, һәм бу сүзне сезнең һәммәгез күп ишеткәнегез бардыр. Галимнәр әйтә иделәр, әгәр дә ди, мин ди, нинди дә булса хата кылсам дип әйтә. Нинди дә булса ялгыш эшләсәм, гөнаһ эшләсәм, ул гөнаһның әсәрен, тәэсирен, последствияларын үзем утырып йөри торган хайваннан күрдем дип әйтә. Һәм хәтта йорттагы, өйдәге хатында да әсәрен күрдем дип әйтә. Шушы дип әйтәләр галимнәр. Нәрсә дигән сүз соң ул? Аның тәэсирен, әсәрен, последствияларын утырып йөри торган атымда, йорттагы хатынымда да күрдем дип әйтәләр җәмәгать. Бит бүгенге көндә карасак бер-беребезгә шулай бит. Нинди генә проблемалар юк. Нинди дә гаиләдә тынгысызлыклар бар. Шулай бит. Йөри торган машинаң кисәк кенә ватылып киткәндә, һәм эшең бармаганда, бәрәкәте булмаганда, ни өчен без үзебездән сорау алмыйбыз? Ни өчен үзебездән сорамыйбыз? Нигә соң булай? Сәбәбесе моның нәрсәдә? Мөхтәрәм җәмәгать, аның сәбәбе ул гөнаһлар, мөхтәрәм җәмәгать. Гөнаһ эшләү, хаталану. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Раббыбыз бер хата өчен Адәм белән Һаваны, атабыз һәм анабыз булган Адәм һәм Һава, аларны җәннәттән чыгарды. Аларны мәңгелек җәннәттән чыгарды һәм җиргә төшерде. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, алар инде әйттеләр, алар тәүбә кылдылар, алар хаталарын аңладылар һәм әйттеләр: "Qala Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Алар икесе әйттеләр: "Эй Раббыбыз, без үзебезгә зулымлык китердек, һәм әгәр дә син безне гафу кылмасаң, һәм безгә мәрхәмәтле булмасаң, без хәсрәттә булучылардан калырбыз" дип әйттеләр. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, бер гөнаһлары өчен тормышлары үзгәрде. Без кайсы бер вакытта үзебезгә карап, нинди генә проблема килмәсен, әй тәкъдирдер инде, тәкъдир дип, тәкъдиргә сылтап калдырабыз. Үзебездән сәбәбен эзләмибез. Һәм шуңа күрә галимнәр әйттеләр, үзеңә авырлык килгәндә сәбәбен үзеңнән күр ди, гөнаһларыннан күр дип әйттеләр. Кешегә әгәр дә авырлыклар килсә, аны тәкъдир дип әйтте. Аллаһ Тәгалә аны сыный дип әйтте. Ягъни үзеңне һәр вакытта ким дип сана, үзеңнән хатаңны эзлә, башка кешене ким санама дип әйтә иделәр галимнәр. Аллаһ Тәгалә Раббыбыз Куръанда әйтә: "Ва ма асабакум мин мусибатин фабима касабат айдикум ва яъфу ан каthир." Сезгә нинди генә авырлык килсә дә, аның сәбәбе үзегез эшли торган эшләрдә дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ләкин шулай да аларның күбесен Аллаһ Тәгалә гафу кыла ди. Күп әйберләрен Аллаһ Раббыбыз гафу кыла, юкка чыгара, бетерә. Әмма ләкин эшләрегезнең, тормышларыгызда килеп чыккан авырлыклар, аларның сәбәбе үзегез кылган эшләр дип әйтә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, гөнаһлар кылу, гөнаһлар эшләү, аларның әсәре, тәэсире, последствиясы әле безнең эшебездә генә түгел, гаиләбездә, балаларыбызда,
Акчаларыбызда гына түгел, мөхтәрәм җәмәгать, ул хәтта үлем вакытында да сиздерә, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм галимнәр әйтә иделәр, Аллаһ Тәгалә Раббыбызның сүзләре хакында Аллаһ Тәгалә әйтте: "Юсаббитуллаху аллазина аману бил каули ثابت фил хаяти дунья ва фил ахирah, ва юдиллуллаху az-залимин, ва яф'алуллаху ма яша." Аллаһ Тәгалә әйтә, Аллаһ иман китергәннәрне ныклы сүз белән ныгытадыр дип әйтә. Бу дөньяда һәм ахирәттә. Һәм залимнәрне адаштырадыр. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә тели, шуны эшли дип әйтә Аллаһ Раббыбыз. Һәм галимнәр әйттеләр, нинди соң ул ныклы сүз? Нәрсә белән Аллаһ Тәгалә кешене ныгыта? Ул җәмәгать ла илаһа илляллаһ кәлимәсе. Ул кәлимәгә син тугры булсаң, Аллаһ Тәгалә сине бу дөньяда дигән сүзнең мәгънәсен галимнәр үлем алдыннан дип әйтәләр. Чөнки һәммәбез дә белергә тиеш, без үлем алдыннан сынау була, үлем алдыннан шайтан килеп сине адаштырырга теләячәк, ахыр сүзеңдә күферлек әйтеп үлсәң иде дип ул тырышачак. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә иман ияләрен һәм кемнәр шушы ла илаһа илляллаһ сүзенә тугры булдылар, аларны ныгытачак. Бу дөньяда үлем алдыннан һәм ахирәттә галимнәр әйтүенчә кабердә ди. Кабердә ике фәрештә сорау алырга килгәндә һәм шунда да сине ныгытачак, саклаячак дип әйтәләр галимнәребез. Һәм шуңа күрә менә бу аяттан чыгып галимнәр әйттеләр икенче тәфсирләре һәм бу дөньяда дип әйтә, тормышыбызда еш кына кемнәр гомер буена изгелек кылдылар ди, аларның үлемнәре дә яхшы була дип әйттеләр. Кем ди соңга калдырмыйча, кем иртәгесенгә калдырмыйча, изгелек кылып, гөнаһлардан сакланса, тәүбә кылса, аның үлеме дә яхшы булыр дип әйтәләр. Әмма ләкин күп кенә вакытта кем ди бузыклык эшләп, гөнаһлар эшләп, тәүбә итермен әле, булыр әле, килер әле дип уйлаучыларның ди үлемнәре дә гадәттә нәкъ шундый начар рәвештә булыр дип әйтелә. Һәм Аллаһ Тәгалә ныгытырмын дигән ныклы сүз белән, гөнаһ ияләрен ныгытуы булмас, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә менә бүгенге көндә ничәмә кешеләр акланалар. Шулай бит, намазга кашан басасың инде? Бу гөнаһларын кашан ташлыйсың инде? Бу эшләреңне кашан бетерәсең инде дигәч, булыр әле. Мин пока яшь, миңа типтерергә кирәк. Рәхәтләнергә кирәк. Булыр әле, менә эшкә урнашыр, менә өйләнермен, менә балалар туыр, менә балалар үсерләр, менә өйләнерләр, менә пенсияга чыгармын. Ләкин җәмәгать тормыш бик тиз генә үтеп китә. Һәм бу кеше әгәр дә бузыклыкта батып йөрсә, мөхтәрәм җәмәгать, аның үлеме дә күркенеш хәлдә булачак. Һәм шуңа күрә бер галим Абдул-Азиз ибн Аби Рауат әйтте, бер вакытны дип әйтә, бер кешене үлем вакытында шуның янына килдем ди. Үлеп бара, һәм мөхтәрәм җәмәгать, һәммәбез дә белергә тиешбез, әгәр дә безнең кырыйда якыннарыбыз, яки нинди булса дусларыбыз, әгәр дә үлергә яталар икән, ул кешегә ла илаһа илляллаһ дип әйттерү кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә, кем үлер алдыннан ди ла илаһа илляллаһ әйтсә, җәннәткә керер дип әйтә. Һәм шуңа күрә пәйгамбәрбез чакыра иде безне, үлеп баручыларга шәһадәт кәлимәсен әйттерегез, ла илаһа илляллаһ дип әйтегез, пышылдап торыгыз дип әйтте. Һәм шуңа күрә бу галим әйтә, килдем ди, һәм ди ла илаһа илляллаһ дип әйтеп торабыз ди. Әмма ләкин бу кеше нәрсә дип әйтә? Юк ди, мин улай бергә ышанмыйм. Күферлектә килеш үләм дип, шул соңгы сүзләре булды дип әйтә. Шулай үлеп китте ди. Ышанмыйм, күферлектә калдым дип әйтеп ди, шул килеш үлеп китте ди. Һәм шуннан соң мин шаккаттым дип әйтә. Ничек соң алай булырга мөмкин дип әйтә. Һәм сораштыра башладым ди. Һәм бер заман ди, нәрсә белдем ди, бу тормышы вакытында, исән вакытында хәмер белән мавыга иде дип әйтә. Даими рәвештә хәмер эчә иде, алкоголь эчә иде, эчкечелектә иде дип әйтә. Һәм менә шул эше өчен Аллаһ Тәгалә аны тормышында, соңгы сулышында күферлектә килеш җанын алды. Һәм бу галим аннан соң һәр вакытта әйтә иде, гөнаһлардан сакланыгыз, куркыгыз гөнаһлардан ди. Чөнки менә шушы гөнаһысы аның дип әйтә, менә шушындый халәткә китерде аны дип әйтә. Нәкъ менә гөнаһысы шулай аны битерде дип әйтә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, гөнаһлар әле үлеп барганда да кешенең хәлен авырайталар. Алай гына түгел, үлгәннәрнең
Инде кабердә ятканнарның күп сүзләрен Аллаһ Тәгалә Коръәндә китерә. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, алар әйтерләр ди: "Я лайтани каддамту ли хаяти". Алар әйтерләр: "Эй, мин тормышыма күбрәк калдырган булсам иде, изгелекләрне күбрәк эшләсәм иде" дип әйтерләр дип әйтә. Һәм шулай ук икенче бер аятта: "Рабби лаула аххартани иля аҗалин кариб фаасаддака ва акун минас салихин". Алар әйтерләр: "Эй Раббым, нигә мине әзрәк соң кичектермәдең" дип әйтә. Мин кичектерсәң, садака бирер идем һәм изгеләрдән булыр идем дип әйттеләр ди. Һәм тагын бер аятта алар әйтерләр: "Раббирҗиун лаалли а'малу салихан фима таракт". Эй Раббым, мине кире кайтарсаң иде, бәлки мин калган гомеремдә изгелекләр эшләр идем дип әйтерләр дип әйтә. Димәк, үлеләр, кабердә булучылар, алар да гөнаһлары өчен көяшәкләр. Кайтыр идем, изгелекләрне эшләр идем, гөнаһларымны киметер идем дип әйтерләр дип әйтә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, үле кешеләрдә шуны җәмәгать бик шул әйбер өчен бик каты кайгырырлар. Һәм гөнаһларны җәмәгать зурга, кешегә бүлеп утыру һәм зур гөнаһлардан сакланып, кеше гөнаһларны юкка санау, ул мөхтәрәм җәмәгать мунафиклык сыйфаты да булып тора. Безнең өчен зурысы да, кешесе дә безнең өчен куркылган бер эш булып торырга тиеш гөнаһларның. Абдуллах ибн Мас'уд сахаба әйтте, Аллаһ Тәгалә аннан риза булсын, дөрестлектә гөнаһ иясе дип әйтә. Гөнаһларын бурын кырыендагы өчеп йөри торган чебен шикелле күрер дип әйтә. Былай гына куыр дип әйтә гөнаһларын. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, менә шушы гөнаһларның зурысыннан да, кишесеннән дә сакланырга тиешбез. Һәм шуны белик, мөхтәрәм җәмәгать, шайтан кешегә килгәндә, шайтан вәсвәсә кылганда, ул бер кашан да аңа иблискә сәҗдә кыл, күферлеккә чык, ширк кыл дип әйтми. Бер кашан да андый зур адымнар атламый, ләкин әкрен-әкрен, адым-адым, әкрен-әкрен. Башта, мисал өчен, зина гөнаһысына китерергә теләсә, мәсәлән, сөйләшеп кара инде, кулыннан тотып кара инде, я бер кышып ал инде дип әкрен-әкрен ул кешене шулай зулымлыкка, зинага китерә. Хәмер булсынмы, мисал өчен, мәсәлән, дусларын чакыра бит инде, аларның хакын үтә инде, аларның кадерен күр инде, бергә утырып тор инде, я инде әз генә, я монсы бик каты исертмей бугай дип, әкренләп шул хәмер гөнаһысына китерә. Һәм шулай ук һәрбер гөнаһ әкренләп кичкенә адымнардан башлап кешене ахыр чиктә нәрсәгә китерә? Күферлеккә китерә. Чөнки галимнәр әйттеләр, гөнаһлар ди күферлекнең нәрсәләре дип әйтә, хәбәр бирүчеләр дип әйтә. Күферлеккә китерүчеләр дип әйтә. Баридул күфр, күфернең почтасы дип әйттеләр. Чөнки ахыр чиктә ул хуҗасын китерәчәк күферлеккә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, инде шушы гөнаһлардан сакланырга тиешбез һәм гөнаһлардан тәүбә истигъфар кылып ярак булырга тиешбез. Һәм ахыр сүземдә сезгә берничә киңәш әйтеп үтәсем килә, ул җәмәгать ничек гөнаһлардан кутылырга. Һәм Аллаһ Тәгалә, Раббыбыз әлбәттә безне тәкъвалыкка чакырды, әлбәттә безне изгелеккә чакырды һәм тәүбә истигъфарга чакырды. Һәм гөнаһлардан кутылу юлларының берсе һәм иң беренчесе әлбәттә гөнаһның бузык, түбән, файдасыз һәм бәрәкәтсез икәнлеген тану. Гөнаһ сиңа вакытлыча кыска гына бер ләззәт китерергә мөмкин, рәхәтлек китерергә мөмкин, ләкин аның рәхәтен күрмәячәксең. Аның бәрәкәте булмаячак. Шулык зина булсынмы, шулык риба булсынмы, шулык кешене зулымлык белән аның малына керү, аның байлыгын ашау булсынмы җәмәгать, юк анда рәхәт булмаячак. Рәхәтен күрмәячәксең, бәрәкәте булмаячак. Вакытлыча гына биреп торырга мөмкин сиңа ниндидер бер эйфория, бер эмоцияләр, әмма ләкин ахыр чиктә ул юкка чыгарачак һәм синең башыңда гөнаһ эшләгән кайгысы гына калачак дип әйтелә. Шулай ук икенчесе мөхтәрәм җәмәгать, гөнаһларны калдырыйм дисәң, һәр вакытта күңелеңдә, йөрәгеңдә Аллаһ бөеклеген исеңдә тоту. Аллаһ Раббыбыз бөек. Аллаһ Раббыбыз бар нәрсәне ишетә, бар нәрсәне күрә, бар нәрсәне белеп тора. Һәм син гөнаһ эшләгәндә кайда гына кашып кутылырсың микән? Кайда гына китерсең микән? Кайда гына посып Аллаһ күрмәгән җиргә барырсың микән? Андый җир бар микән? Һәм шуңа күрә галимнәр әйттеләр, һәрбер гөнаһ эшләүче дип әйтә, гөнаһ эшләгәндә Аллаһның бөеклеге хакында надан булыр ди. Аллаһның бөеклеге хакында онытыр ди. Аллаһның бөеклеге хакында җаһил булыр дип әйттеләр.
Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, һәр вакыт йөрәгебездә Аллаһ Раббыбызны олылыйк, зурлыйк һәм Аллаһ Раббыбызның күркәм исемнәрен, сыйфатларын уйлап, башыбыздан кичереп, мөхтәрәм җәмәгать, гөнаһларыбыздан сакланырга тиешбез. Өченчесе исә ул фарызларны тиешенчә үтәү. Фарызлар кылганда кимчелекләрсез, җиренә җиткереп, тиешенчә үтәү. Һәм алай гына түгел, фарызлар өстенә сөннәтләрен һәм нәфилләрен дә арттыру дип әйтәләр галимнәребез. Кутси хадистә әйтелә, Аллаһ Тәгалә Раббыбыз әйтте: "Миңа, минем кулым якынайыр өчен" дип әйтә. "Мин фарыз иткән эшләрен эшләү җитә" дип әйтә. Иң кыска юл Аллаһ Тәгаләгә фарыз булган эшләреңне эшләү. Һәм шуңа күрә гөнаһлардан сакланырга телисең икән, шуңа күрә изгелек арттырырга телисең икән, фарызларыңа кара. Фарыз намазларың булсынмы, фарыз уразаларың булсынмы, фарыз закатың булсынмы, хаҗың булсынмы, нинди генә фарызны алма, әгәр дә шуны тиешенчә үтәсәң, нәрсә була? Тиешенчә үтәсәң, син инде гөнаһлардан арынырсың Аллаһ рәхмәте белән. Һәм алай гына түгел, Аллаһ Раббыбыз дәвам итә, Кутси хадистә әйтелә: "Һәм минем кулым миңа нәфил гамәлләр эшләп якынайып барыр" дип әйтә. Һәм шул хәтле якынайыр ки, мин аны ярата башлармын дип әйтә. Һәм әгәр дә мин аны яратсам, мин аның ишетүе булырмын. Һәм мин аның күрүе булырмын. Һәм инде хадис узын, анда дәвам итә алга таба, әйме. Ләкин мәгънәсе, әгәр дә шул фарызлар өстенә нәфилләрен өстәсәң, менә без иртә белән укый торган, мисал өчен, иле намазы алдыннан укый торган 4 рәкъат сөннәт, ул нәфил. Ястү намазыннан соң укыла торган 2 рәкъат сөннәт намазы, ул нәфил. Төнге намазлары, ул нәфил. Һәммәсе дә менә монда керә. Шул гамәлләрне эшләгән сайын, арттырган сайын, Аллаһ Тәгалә Раббыбызның яратуын үзеңә җәлеп итәсең. Аллаһ Раббыбыз сине яратыр. Әгәр дә сине Аллаһ яратса, синең күрүең, Аллаһ Раббыбыз күрүеңне саклар, бәрәкәтле кылыр һәм гөнаһлардан саклар. Ишетүең гөнаһлардан сакланыр һәм ишетүең дә Аллаһ Раббыбыз ярдәме белән булыр. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, галимнәр әйтәләр, менә кайчан, ничек кенә соң гөнаһлардан котылырга дип әйтәләр. Ничек кенә кеше укыган булсынмы, укымаган булсынмы, гыйлем дәрәҗәсе нинди генә булмасын, ләкин һәр берсенә дә ярый торган бер киңәш, ул җәмәгать, гыйбадәтләрегезне карагыз дип әйтә. Нәфилләрегезне карагыз дип әйтәләр. Сөннәтләрегезне карагыз дип әйтәләр. Ничек сез аларны үтисез дип әйтәләр галимнәребез. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә шул фарызларны, сөннәтләрне, нәфилләрне үтәсәк, Аллаһ Тәгалә Раббыбыз безне гөнаһлы юллардан да саклаячак. Һәм 4-нчесе исә мөхтәрәм җәмәгать, гөнаһларның җәзасын искә төшерү. Нәрсә булачак зина өчен, нәрсә булачак хәмер өчен, нәрсә булачак ялган өчен, нәрсә булачак кеше хакына керү өчен, нәрсә булачак риба өчен. Ул хадислар бик күп, аны без бик еш ишетәбез. Җәһәннәмдә нинди рәвештә газапланачаклар хаклар турында, ничек алар белән булачак икәнлеге турында еш ишетәбез. Һәм менә шул хадисларны, мөхтәрәм җәмәгать, шул аятларны һәр вакыт исебездә тотсак, ул гөнаһлардан сак булырбыз Аллаһ Тәгалә Раббыбыз рәхмәте һәм бәрәкәте белән. Һәм шуңа күрә ахыр сүземдә һәммәбезне дә, үземне дә һәм сезне дә тәкъвалыкка чакырамын, гөнаһлардан тәүбә истигъфар белән котылуга чакырамын. Һәм инде мөхтәрәм җәмәгать, бу дөньяда әле без исән, әле без гамәл кыла алабыз, бу дөньяда фурсатларыбызны кулланыйк, гөнаһларыбыздан арыныйк, чистарыныйк һәм изгелекләребезне дә арттырырга Аллаһ Раббыбыз һәммәбезгә дә насыйп әйләсен. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.